Когда на рынок ездили, когда в больницу в РКБ. Светлана Колесова балык бистәсендә яши. Еш кына балалары һәм оныклары янына Казанга килеп йөргән. Башкалага автобуслар йөрми башлауы бөтен район халкы өчен зур проблема ди ул. Зачем отменили? Автобусны ни сәбәпле туктаттылар? Монда кешеләр яшәмиме әллә? Безгә дә кая булса да барырга кирәк бит. Әле бер ел элек кенә балык бистәсеннән Казанга көненә 5 тапкыр барып булган. Ноябрьдә рейслар саны 4-кә кала. 1 гыйнвардан исә автобуслар бөтенләй туктый. Район халкы үзләрен интернетта да сөйли. Айруча балалары белән Казанга йөрергә кирәк булучылар нишләргә белми. Балалар булмаса да уңайсыз инде ул. Кешеләр бит җәйләр Казанга эшләргә күбесе. Әле менә ай элек кенә барган идем, Казаннан кайткан идем Рыбныйга. Bir автобус тулган кеше. Алар менә автобус булмаса ничек килергә тиешләр монда? Килергә кирәк. Бөтен кеше такси белән, үз машинасы белән чыгып китә алмый. Хәзер балык бистәсе ПТП-сында тынлык, пассажирлар юк, билетлар да сатылмый. Һәм бирдәге ганнардан күренгәнчә рейсларны туктату бер генә көндә килеп чыкмаган. Башта вакытлыча йөрми торсалар, соңрак рейслар бөтенләй туктатыла. Транспорт предприятиесе директоры автобусларны туктатуның берничә сәбәбе бар ди. Беренчесе пассажирлар саны аз. 22 ноябрьдән соң транспортта йөрү өчен QR-код кирәк була башлагач, автобуста йөрүчеләр саны кисәк кимәгән. Икенче сәбәп легаль булмаган такси хезмәткәрләре диләр. Бүгенге көндә Казаннан килә 3 бомбилы. И безнекеләр 3-4 машина. Менә 7дәге рейс алдыннан, скажем, 2 бомбилы китте, уже 8 кеше. Без районның башкарма комитетына да мөрәҗәгать иттек. Алар хәзер Татарстанның транспорт министрлыгы белән бергәләп проблеманы чишү юлларын эзлиләр. Без моның турында беләбез. Бу сорау инде хәйрәннән күтәрелде. Менә QR-кодларны кертүгә безнең пассажир поток кимеде. Төрле вариантларны карыйбыз. Из-за введения ограничительных мер в общественном транспорте. Хәзер җәмәгать транспортында чикләүләр гамәлдә, пассажирлар саны кимегән очракта транспорт оешмасына автобус рейсларын туктатырга рөхсәт ителә. Предприятие үз бурычларыннан баш тартмый һәм пассажирларны йөртергә әзер. Хәзер рейсларның туктавын йөрергә кешеләр булмау белән аңлаталар. Балык бистәсенең транспорт оешмасы халык белән элемтәдә булырга ышандыра. Пассажирлар булган очракта җомга һәм якшәмбе көннәрендә автобусларны чыгара алалар. Транспорт проблемасы күпчелек районнар өчен актуаль. Мәсәлән, Бөгелмә һәм Яңа Чишмә өчен дә. Балык бистәсеннән Илгиз Шәкүров, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.